Хезмәт туе районыбызда елда олулап үткәрелә. Быел да Сабантуй кабатланмас гүзәл мизгелләр белән истәлекле булды. Азнакай Сабантуен күрергә Татарстан Дәүләт Советы депутаты Таһир Хадиев, Төркиянең Бөек Милли Мәҗлесе депутатлары Борһанетдин Каҗамаз һәм Аюҗи Түркеш Таш та килделәр. Кунаклар татар халкының милли гадәтләре, йолалары белән таныштылар. Милли ишек галларында районыбызда яшәүче милләтләрнең күркәм традицияләре, көнкүрешләрен чагылдырган гадәтләр тәкъдим ителде. Сабантуй әләмен узган елгы көрәш батыры Альберт Мамалимов һәм кыр батыры Нурзат Мөхәммәтшин күтәрделәр. Татарстан Республикасының халык артисты Рауль Галиев, Башкортстан Республикасының Сармат халык бию ансамбле һәм башка артистлар бәйрәмне моң бию белән бизәп тордылар.